Менә минем кулымда уникаль татар гармоны. Ул үзенең тавышы белән уникаль. Әлеге гармонны ясар өчен генә дә 5 айга ярым вакыт кирәк. Һәм без менә бу гармонны үзебезнең чараларда һәр вакыт катнашып килгән. Уйнагыз гармоннар, ел дәвамында төбәкләрдә, гармончылар җыеннарында, гармончыларның иҗат фестивальләрендә катнашып, гран-при исемнәрен яулаган Ринат әфәнде Мөхетдиновка тапшырабыз. Менә чын күңелдән, ихластан Бөтен татар конгрессының барлык чараларында да әлеге гармон үзенең моңнарын яңгыратсын. Ринат әфәнде, уйнап та күрсәтегез. Ихластан Бөтен татар конгрессының. Менің қолымдағы гармон түшкіре кере тұрған гармон түгілді енді. Ол меңа бүтін дүния татар конгрессы исеменен берілді. Һәм менің әйтәсізім бергені. Бик зор рахмет Василий Жайхарзиевқа һәм конгрессның өзіне. Әміне татар моңы, татар көйләре бұл гармонда тағанға тұрар яңғырар деп ашалып қаламыз.